Татарстанлылар жеңүү белән кайтты. Обилимпикс милли чемпионаты финалында безнең команда 2нче урынны яулады. 152 татарстанлы 28 октябрьдән 31-на кадәр Мәскәүдә узган Обилимпикс ил күләм чемпионатында катнашты. Ярыштан кайткан җыелма команданы туганнары һәм дуслары каршылады. Һәрберсе чемпионнар белән горурлана. Осталыклары 8 юнәлеш буенча 40 компетенциядә сыналды. Мәгълүмати технологиялар, хезмәт күрсәтү өлкәсе, туклану, медицина, сәнәгать, декоратив сәнгать, иҗат, икътисад һәм финанс. Ярышларда мәктәп укучылары, студентлар һәм һөнәри белгечләр катнашты. Мин уйлыйм, менә бу конкурс ул һәр вакытта алга таба да шулай масса күләм матур итеп оештырылыр һәм безнең менә бүген җиңүчеләребез алар безне бизи. Алар республикага бүләк алып кайттылар. Безнең бүген бәйрәм, без бер гаилә, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов гаиләсендә без яшибез, эшлибез һәм әлбәттә матур уңышларга ирешәбез.